Тарайга кергенейин банкаларын чыгарга, корыйм тышкан жауап жери. Куйдым, агы. Жиңсызганып язгы өмә башларга торганда Роза Калиничеваның кәйфен тышканнар буза. Кышка агу куеп калдырсам да бетмәделәр ди. Бу бакчачылык ширкәтендә 400ләп участок бар. Көн җылынуга халык күпләп килә башлый. Өй сарай җыштыру куркыныч булырга мөмкин. Аеруча кышын кимерүчеләр кунак булса. Безнең кырмында, имында утырталар пшеница, шуңа күрә бик күп алар бездә. Беседкада сарайда калган бөтен посудаларны җавабыз индансы. Перчатка белән бөтенсен тфу-тфу, пока проблем булмады. Кимерүчеләр йөргән җирдәге тузанны сулап я алар кагылган ризыкны капсаң тышкан бизгәге ягарга мөмкин. Профилактика чараларын үтәргә кирәк. Кешеләр сакланырга тиеш, маска киергә тиеш, кулларына калын перчаткалар киергә кирәк. Тышкан бизгәге 10ннан 55 яшьлекләрдә күбрәк ир-атларда очрый. Температура күтәрелә, 38-39, битнең төсе үзгәрә, кызара, тәндә таплар чыга, төрле эш авыртуы. Бакча участокларында табигатьтә булганнан соң шундый билгеләр күзәтелсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәсе. Авыру бөерләргә зыян сала, хәтта үлемгә китерергә мөмкин. Тышкан бизгәге генә түгел, май кояшы да куркыныч була ала. Төче шире дип атала инде ул. Системный красный волчанка бөтен тәнтеге чабырып, менә кычыткан чаккан кебек килеп чыгарга мөмкин. Алар инде җәрәхәтләнеп, аннары теге кутырчыклар килеп чыга, эшләпәләр киергә кушабыз. Яисә менә ак киемнәр киергә инде ак яулыклар, косынкалар бәйләргә кушабыз. Кояшта талпаннар активлаша. Быел табибларга бер кеше мөрәҗәгать иткән инде. Саклану өчен сезон башланганчы ук вакцина ясатырга киңәш итәләр. Юк икән табигатьтә ябык киемнән йөрергә, бөҗәкләргә каршы химик чаралар кулланырга, талпан кадалса табибка мөрәҗәгать итәргә. Эшләгән урындан кызыл менә кызыл чык китеп инде, ул уч төбе кадәргә булырга мөмкин, аннан да күбрәк булырга мөмкин. Һәм шул вакытта безгә киләләр аны күрсәтергә түгел, ә менә буыннар авырта, буыннар шиште дип. Чөнки боррелиоз чире ул менә шушы бер җирдә менә шул кызыл тап булып килеп чыкса инде, ә буыннарда менә шушы ялкынсыну чыгара. Эшләгәндә перчатка, калын наслы аяк киеме киергә киңәш итәләр. Узган ел баскычтан егылып төшеп, бер пациент берничә елга хәрәкәтсез кала. Остеоартроз кебек хроник авырулары булучыларга түтәлләрне бер көндә казып бетерәм дип ашыкмаска, авыр күтәрмәскә киңәш итәләр. Иелеп түгел, тәбәнәк урындыкка утырып эшләүдә файдага. Гөлназ Сайфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.